kardeş tuturaz'a Müslüman dindanın saklasın Hak'ta gelem kuşkan Kameline kol Bir koyşanda dinin satmasın Kardeşim tuturaz'a Müslüman dinin sakla Rahmetli bul Allah'a Koyşanda dinin satma Kardeşim bas namazga Kıybla yağına para Rahmetli bul Allah'a Şunday matur dünyaga Birişmesin dünya lezzetine Satma canın boşka aldanma Secdelerde Esselamu Aleyküm Rafail Hazret. Aleyküm Esselam ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Din kardeşlerim. Ramazan ayı aldığından biz bu mübarek ay turunda bilirge ederiz. Hem anın nerse ikenin bilmegen kişi Ramazan ayının faydası turunda söylegesin har. Faydası şunday. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Kim oruza tutsa Xuday Teala onu qarşı alıp cennetke kirdi. Onun cennette kopkası var. Deli kopkası var. Onun ismi Rayhan. Но главное, чтобы Аллах ул намазыбызны кабул etsin. Кабул etсе, şu rahatlarını күрсәтер bizga Xuday Teala. Конечно, namaz uroza tutarга mümkün. Но uroza tutgan kishi ул же скромный тора. Ул белә ничек кылырганы, нәрсә эшләргәне белмәсә сорыйлар. Bu хәлне балалар белән бәләкәй вакытыннан башларга кирәк. Кичкенә балага уйнап, сөйләп, сказкалар сөйлиләр бит кешеләр. Той без дә шулай балалар белән пәйгамбәрләрне сөйләргә, укырга, алырга, күрсәтергә. Хәзер китаплар бик күп бар. Дин китаплары. Бәләкәй балаларга да бар, анда язылган. Алар белән уйнап, подаркалар алып, бүләкләр биреп, шулай потихоньку, помаленьку кирәк күрәтергә, конечно. Рамазан ayı алдыннан тотарларга һәм гомумән барлык мөселманнарга нәрсә теләр идегез? Я Раббим Аллам, бездә бер теләк бездә. Xuday Teala sabır bilsin kişilərə. Bugün ağır хәлдә торабыз biz. Барсы да аңлашыла, рәхмәт сезгә зур. Хәзрәт, хәзер Рамазан айын ничек дөрес башларга беләбез. Рәхмәт бик зур. Sağ olun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.